Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгінгі шығарылышның төп темалары. Яхшы хәбәр. Әлмәт районы учреждениеләрендә жылы җибәрелде. 37 ФАПлар, аннан соң спортивный объектлар бар, авыл клублары, авыл исполнительный комитетларының зданиялары, шуларны бүгін җибәрелде. Авыл хуҗалыгы сезонына йомгаклар, азнакай игенчеләре урып җыюны төгәлли. Безнең план 30-40 центнерга якын әзерләргә, узган елгы запаслар белән без бүгенге көндә инде тапшырыш чыгарга әзер. Жюри карары. Музыкаль кыз телевизион проекты җиңүчеләре билгеле. Дуэт булгач дуэт булсын, шуңа күрә без аларны шушы критерийлар буенча аларга шундый бәя бирдек. Әлмәт районында жылыту сезоны башланды. Район башлыгы Гүзәл Хабиддинова кушуы буенча социаль объектларга, балалар бакчаларына, мәктәпләргә, хастаханәләргә, фельдшер-акушерлык пунктларына жылылык бирү турында карар кабул ителде. Калабыз учреждениеләренең берсендә жылылык җибәрелүен безнең төшерү төркемендә күрдем. Сүз Алсу Нуриевага. Горячая вода уж в садике круглосуточно, он работает, и так, да, вот два котла у нас для Социаль объектларда жылыту өчен Светсервис муниципаль унитар предприятиясы җаваплы. Аның балансында 166 котельный һәм 210 социаль инфраструктура объекты бар. 42 садик, 45 мәктәп, 2 интернат, 2 больница, 37 ФАПлар, аннан соң спортивный объектлар бар, авыл клублары, авыл исполнительный комитетларының зданиялары. Шуларны бүгін җибәрелде. Бүген иртән белгечләр балалар бакчаларында жылылык бирүгә керештеләр. Беренче чиратта жылыту җиһазларын балалар бакчаларында, хастаханәләрдә һәм мәктәпләрдә кабызалар. Оннан соң гына мәдәният йортлары, музей, спорт үзәкләрендә һәм башка социаль объектларда эш башланачак. Иртәнге сәгать 10-га Әлмәтнең 10 балалар бакчасында инде жылылык бирелгән. Аның 10-нчысы Урсалда урнашкан Русалочка балалар бакчасы. Әлеге минутларда без жылылыкның бирелгән икән ишетә һәм күрә алабыз. Жылылык җибәргәндә үзлексез эшләүне тәэмин итү өчен махсус авария бригадалары оештырылган. 2 дежур төркем шәһәрнең энерго районнарына беркетелгән һәм көтелмәгән хәлләр очрагында оператив рәвештә берәр нинди хәл килеп чыккан җиргә кузгалырга әзер. Шулай ук Җәүдәт Сөләйманов республика һәм район җитәкчелегенең котельнийларны модернизацияләүдә ярдәм итүен ассызыклады. Агымдагы елда Мәмәт төп мәктәбенең котельнясы капиталь рәвештә яңартылган. Каралдык республиканский программага, шул реконструкция котлов дип аталайны ул программа. Шунда каралдык, и Мәмәт авылы быел кирде шул программага. Без беренчеләрдән булып республикада шу объектны үзебез как подрядчик, үзебез обслуживать торган эшмә буларак инде. Үзебез шунда ясадык, алмаштырдык котелларны. Белгечләр көн дәвамында барлык 42 балалар бакчасында да жылылык системаларын кабызырга планлаштыра. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Гамәлдәге законнар нигезендә үзләштерелгән челтәрләр белән торак фонд өчен жылыту чорын башлау тышкы һаваның уртача тәүлеклек температурасы 5 көн рәттән +8 градус түбән булган көннән билгеләнә. Күп фатирлы йортларда яшәүчеләрдән барлык ремонт эшләрен алдан тәмамлауны һәм жылылык йөртүченең дөрес әйләнешен тәкъмин итү һәм жылыту системасында мөмкин булган проблемаларны булдырмау өчен краннар ачуны сорыйбыз, дип хәбәр итә үсеш департаменты белгечләре.
Ознакай районы хуҗалыкларында урып җыю эшләре тәмамлану алдында. Быел район буенча 61 меңнән артык мәйданда эш башкарылып, шул исәптән 44 мең гектардан артык мәйданда бертөкле һәм бертөклек узаклы культуралар суктырыла. 16 меңгә якыны кизге бодай. Шулай ук арпа, борчак, арыш, 5 мең гектарга якын рапс, 12 мең гектарга якын көнбагыш, 661 гектар киндер, 4 мең гектардан артык җитен. Кырык һавадагы эшләрнең барышы хакында басукырлардан Эльмира Шарифуллина сөйли. Район буенча алганда бертөкле һәм бертөклек узаклы культураларны җыю эше 95%-ка башкарылган. Амбарларга 130 мең тонна ипи салынган. Параллель рәвештә инде көзге чәчүләрен төгәлләдек. 15 мең гектарга якын көзге будай, барыш һәм третикаль культуралары чәчелде. Без инде планны 2% арттырып чәчтек. Көннәр матур тору сәбәпле инде җирләр дә эшкәртелгәч инде кукуруз сала башладык. Бүген көндә 20 мең тоннадан артык кукуруз салынды. Бүген көндә 22 центнер азык берәмлеге әзерләнде инде. Безнең план 30-40 центнерга якын әзерләргә. Узган елгы запастар белән без бүген көндә инде кыш чыгарга әзер. Җитен уңышы буенча Азнакайлылар республикада беренче урында бара. Август җәмгыяте басуларында уңышның яртысы инде җыелган. Җитен басуында бүген эшләр менә шулай гөрләп бара. Урып җыю эшләренә барысы 10 комбайн җәлеп ителгән. Уңышны төяүдә 3 бункер төягеч катнаша. Әлеге җәмгыятьнең 11600 гектардан артык җирендә язгы һәм көзге бодай, көнбагыш һәм җитен чәчелгән. Быелгы сезонда без 4300 гектардан артык мәйданда җитен культурасы чәчкән идек. Бүген көнгә без әле 21 центнер урожай белән барабыз. Эшче көчләр безнең җитә, механизаторларыбыз да, егетләр эшлиләр, достойная оплата. Безнең шуңа күрә буш урын юк, егетләр эшкә ыргылып торалар. Бу оешмада ярты елдан чуть кенә күбрәк эшлим инде. Алай условиялар әйбәт, Аллаһка шөкер. Эшләр бара инде әкрен генә. Тукланулар әйбәт, Аллаһка шөкер. Бит ужин көнне бераз чаклар кип кечкәреп китәбез дә инде. Яңадан чак теге җыю эшләренә башлагач уктыйбыз инде. 8-9 яртыларда киреп китәбез дә. 5-6-га хәтле сугабыз инде. Зирәк Шакирҗанов авыл хуҗалыгында 1982 елдан бирле хезмәт куйган. Лаеклы ялда булуына карамастан, ул әле дә сафта. Әле хәзерге вакытта басуда лен дигән культураны рукаваларга тутырабыз. Ул ничек ана һәр төяп киләләр дә комбайннан, монда бушаталар. Без шуны поправлять дип, тигезләп нитеп барабыз инде. Карап, стоп, кыелмасын, акмасын. Соңыннан инде уборка беткәч, кире бушатып, элеваторга җибәрәбез. Кыр хезмәткәрләре яхшы һава торышының һәр минутын файдаланып калырга тырыша. Бушап калган җирләрне арттан эшкәртеп тә баралар. Эльмира Шарифуллина, Алмаз Иксанов. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Күршеләребез бар якка да илгерә. Узган атнада Азнакайда республиканың иң атмосферлы этнофестивальләренең берсе Царьгора Патша тау бәйрәме узды. Әлеге чара Татнефть гранты кысаларында оештырылып, Азнакайлыларны гына түгел, республиканың көньяк көнчыгыш районнарында яшәүче актив яшьләрне җыйды. Фестиваль шәһәрнең Парус спорт һәм туризм базасында узды. Биредә төрле күргәзмәләр, осталык дәресләре эшләде. Бәйрәм кунаклары өчен сумаладан эшләнгән әйберләр белән танышу, келәм току, төрле милләт вәкилләре белән аралашу, робот техникасы эшчәнлеген күзәтү мөмкинлеге булды. 8-нче мәктәптә 4-нче, 5-нче, 6-нче, 7-нче класслар белән шул түгәрәктә шөгыльләнәбез. Төрле соревнованияларда катнашабыз. Безгә менә 1-2 ел үткәндә Татнефть ярдәмендә гранты буенча яңа наборлар кайтты. Шулар белән яңа төрле соревнованияларда катнашып, урыннар алабыз. Балаларга бик ошый. Елда киләләр, бала саны күбәя. Бәйгедә Азнакай, Баулы, Түбән Кама, Чистай районнарыннан килгән командалар катнашты. Мы команда «Мед» из Бавлинского района. Мы уже не первый раз участвуем на подобных мероприятиях в Азнакаево. Концерт очень хороший. Приятно, что вы нас сегодня так встретили здесь. Да. Мы приготовили летательный аппарат под названием «Свободный полет». А команда наша называется «Куда хотим,
Туда летим! Фестивальның мақсаты Шатыр тауның бейеклеге хакында, тарихы турында яшьләргә сөйләү, авыл яшьләрен популярлаштыру. Проектның авторы Татарстан Республикасы Аграр яшьләр оешмасының Азнакай бүлеге җитәкчесе Гөлназ Исламова. Biz indi үзебезнең проектыбызны язып чыктык, гранта нефтьгә бирдек, 691 күләмендә акча оттык. Шул акчага менә үзебезнең проектыбызны чынга ашырабыз. Монда инде аграр яшьләр оешмасы да 400 күләмендә финанс ярдәм күрсәтте. Шушы проектыбыз инде безнең төп максаты республика күләм яшьләр арасында Шатыр тауны биекләү. Катнашучылар утын кисү һәм яру, чыбыркы шартлату, биеклеккә менү кебек сынаулар үтте. Көннең тагын бер әһәмиятле вакыйгасы рекорд куелды. Бүгенге масштаблы чара барышында 3 пычмаклар пешерү буенча рекорд куелды. Менә без биредә 1033 пычмак күрәбез һәм аның авырлыгы 118 килограммны тәшкил итә. 3 пычмаклар әле җылы суынып та өлгермәгәннәр. 3 тәүлек әзерләндем, ярты тәүлек пешердем ди менә үз авылыннан килгән 3 пычмак пешерүче Земфира Леснова. Бу рекорд инде безнең Казандагы туган авылым рекорды анда 1013 штук булган, безнеки инде 1030. Без ул рекордны үтәргә җыендык та менә бүген 1033 пычмак белән менә монда басып торабыз. 20 килодан артыграк ит китте. Бәрәңгенең инде шуты булмады. Соğan шулай ук күп итеп салам мин бәлешләргә дә, пычмакларга да. Фестиваль җиңүчеләрне бүләкләүләр һәм музыкаль чыгышлар белән үрелеп барды. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясы. Өлкәннәр көненә багышланган телевизион проектының иң җаваплы өлешенә җиттек. Бәйгедә катнашучыларның чыгышлары өчен социаль челтәрләрдә меңләгән тамашачы тавыш бирсә, әмма ахыргы карар профессиональ жюри әгъзаларыннан тора. Берничә атна дәвамында без 60 яшь һәм аннан өлкәнрәк катнашучыларның чыгышларын күзәттек. Бәйге финалистлары үз дуэтларын профессиональ студиядә яздырып, үзләре белән таныштырды. Музыкаль көз бәйгесе үзенең азагына якынлаша. Хәзер шушы бүлмәдә проектның жюри әгъзалары үзләренең соңгы карарын чыгара. Фикер алышу кызганнан кызга барган ишетеп тора. Чөнки катнашучылар арасында иң яхшыларын сайлап алу җиңелләрдән түгел. Жюри әгъзалары составында татар мәдәнияте йолдызлары, җырчы композитор Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Роберт Андреев, Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре, вокал буенча укытучы Рәйсә Кашапова, музыка килиятенең вокал сәнгате бүлеге җитәкчесе, халыкара конкурслар лауреаты Әлфия Нургалиева. 5+ у меня, например, Людмила Хасаншина, Светлана Куликова. Просто уходила лето. Профессиональ жюри конкурсантларны катгый критерийлар буенча бәяләде. Вокал сәләте, интонация чисталыгы, тавыш тембры, башкару осталыгы, артистлык, сәхнә образы, шулай ук дуэтта эшләү осталыгы, тавышларның гармонияле яңгырашы һәм бер-берсенә яраклаша белүе. Камера алдына җырлаганда, тамашачылар алдына җырлаганда үзләрен ничектер менә иркенрәк тотсыннар. Менә бер ягы бар. Аннан соң менә бу бит инде безнең дуэтлар конкурсы булгач, кайбер безнең катнашучылар үзләре генә җырлый. Бу вокальный булды гына инде, вокал номерлар гына булды. Шуңа күрә дуэт булгач дуэт булсын, шуңа күрә без аларны шушы критерийлар буенча аларга шундый бәя бирдек. Камера каршында чыгыш ясау катнашучылар өчен аеруча сынау булды. Бу исә махсус күнекмәләр һәм җыйнаклык таләп итә ди белгечләр. Җыр белән кеше яши, җыр белән кеше үзенең ничектер менә алга таба да шундый бәяниләр куя, теге зур ачышлар үзләре өчен шуңа күрә җырласыннар, андый конкурсларда катнашырга кирәк, бик матур. Фикер алышканнан соң жюри җиңүчеләрне билгеләде. Аларның исемнәре 1 октябрьдә өлкәннәр көнендә игълан ителәчәк.
Хелмәттә рәсми рәвештә мото сезонны яптылар. 299 Әлмәт мотоклубы колабыз халкы һәм кунакларына әнә шундый бүләк ясады. Шара ватанны саклаучылар елына һәм Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгына багышланган иде. Бәйрәм 350 тимер ат иярләүчене берләштерде. 299 Әлмәт мотоклубы оештырган сезон белән саубуллашу чарасы чын дуслык, җылы даирә һәм сәламәт яшәү рәвеше яратучыларны берләштергән бәйрәм. Вообще закрывать надо сезон. Сезонны ел буе истә тотарлык итеп ябу өчен кабатланмас дәрәҗәдә ачарга да кирәк. Чтобы закончить сезон красиво, надо его начинать так же. Сегодня здесь присутствует более 200 мотоциклов, в том числе... Бүген биредә 200-дән артык мотоцикл, Бөгелмә, Леногорск, Түбән Кама, Казаннан ук килүчеләр бар. Чарабыз бөтен республиканы берләштерә. Без һәрберенә шат. Охватываем свои мероприятия, рады здесь видеть каждого. 299 Әлмәт җәмгыяте республиканың бөтен көньяк көнчыгышында яшәүче 340 кешене берләштерә. Күп кенә мотоциклчылар өчен ике тәгәрмәчле тимер атны иярләү, көндәлек тормыш мәшәкатьләрен читкә куеп торып, маҗаралар дөньясына чумуга тең. Мотоциклом я увлекаюсь очень давно. Мотоциклдар белән күптән мавыгам. Бу 16 яшьтән йөрткән хыялым иде. Менә 30 яшьтән соң ул тормышка ашты. Вакыт та табылды, акча да бүлеп бирә алдым. Хыяллар тормышка ашарга тиеш. Где-то удалось выделить время, удалось выделить финансы и реализовать свою мечту, потому что мечты должны сбываться. Мотоклубта кызлар да бар. Алар бу берләшмәне туганнар һәм чын дуслар җыелган уртак мәйдан дип атай. Рада и счастлива быть частичкой семьи, которая существует, которая приняла меня с распростертыми объятиями. Желаю всем добра, счастья. Присоединяйтесь, мы будем рады. Мне нравятся люди здесь. Это свободные люди. Мы вместе собираемся, общаемся. У кого какие интересы общие. И весело проводим время. Бәйрәмгә килүче һәркем мототранспортның төрле модельләре белән фотога төшә алды. Бу зурлар өчен дә, балалар өчен дә мавыктыргыч. Өстәвенә биредә рубеж хәрби тарихи берләшмә һәм эзләү төркемнәре күргәзмәсендә күрергә була иде. Ватанны саклаучылар елына һәм Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгына багышланган очрашу ватанпәрвәрлек төшенчәсен яңартуга саллы сәбәп булды. Бәйрәм төрле уеннар, концерт программалары белән дәвам итте. Барысы өчен дә кыр кухнясы эшләде. Рәдифә Нурманова, Рамил Базардинов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.